Алмаған кеуек хаман иң қадірлі үдерімді сәскәлердей көрем хине хинең ғашиқ үдеріңді ромашкалар ромашкалар мөхәббәтем һин кайда ак бәхетем торып калган ак сәскәле тугайда ромашкалар ак яндылар серле айлы төндәрдә һин сакырган сакыр мине ак сәскәле тугайда ромашкалар ак яндылар серле айлы төндәрдә һин сакырган сакыр мине ак сәскәле тугайда. Гомер буе мин һагынам һинең нурлы карашыңды күңелемдән алып киттең минең бәхет кояшымды ромашкалар ромашкалар мөхәббәтем һин кайда ак бәхетем торып калган ак сәскәле тугайда ромашкалар ак яндылар серле айлы төндәрдә һин сакырган сакыр мине ак сәскәле тугайда. Ромашкалар, ромашкалар, беләм һинең яҙмышыңды, моңлы ҡоштар һайрашҡанда, мин ишетәм